Хайырлы кеш, эфирда оңқар чығарылышы сіздің білән Рузилмин Галимов. Алға таба бүгінгі теп темалар хақында. Май айы үшін де жыллық үшін төлеттірілер. Ни сәбәплі квитанцияларда һәр фатирға 400-ге якын сум исәпләнгән. ПСИ или социаль промзона шәһәр юллары төзекләндерү көтә. Аларның торышын бүген шәһәр җитәкчелеге бәяләде. Фикерләрне Ләйсән Ханова тыңлады. Агачларны кисеп бина төзүләр, бакчачылар үз ширкәтләренә бара алмый һәм башка сораулар. Шәһәр советы депутатлары 40-нчы утырышка җыелды. Изге Рамазан айы башлана. Күп еллар ураза тотучы шәһәрдәшләребез Табиб һәм хәзрәт белән Айгөл Юнусова очрашты. Шәһәрдәшләрнең күбесе май айында жылы булса да, түләүләр күп килде дип белдерә. Бу уңайдан безнең кайнар элемтә телефонны шалтыратучылар булды. Әмма торак коммуналь хуҗалыгы белгечләре халыкны алдамадык дип ышандыра. Шунда, жылы күрсәткечләре һәр айның 23-нче көнне тапшырыла. Шәһәрдә жылы бирүне 2-нче майда туктаттылар. Димәк, май айына апрельнең соңгы 8 көне дә кергән. Майда жылы өчен чаллы буенча барлыгы 40 миллион сумнан артык акча түләргә кирәк. Аерым алганда, май квитанцияләрендә жыллык өчен түләү уртача һәр фатирга 200-400 сум килгән. Люди говорят, что вот у нас там было жарко. Кемнәрдер ни өчен җылылык бирүне иртәрәк туктатмадылар, бездә булай да эссе дип сорыйдыр. Әмма безнең билгеле бер нормативлар бар, шуңа күрә уртача көнлек температура 8 градус җылы булгач кына без җылылык бирүне туктаттык. Торак коммуналь хуҗалыгы белгечләре белдерүенчә, җәй шәһәрдәшләргә бурычлар түләү өчен уңай вакыт. Чаллы буенча 1 июньгә 744 миллион сум бурыч җыелган. Бу капиталь төзекләндерү коммуналь ресурслар белән тәэмин итүчеләрнең дә эшен хатлыландыра. Белгечләр юл приставы хезмәте уңышлы эшли ди. Бер ай дәвамында коммуналь хезмәтләр өчен бурычлар аркасында 7 машинага арест салынды. БЦИ лицацех промзона биредә юллар ремонт көтә. Моның өчен барлыгы 1 миллиард сум тирәсе акча кирәк. Бүген шәһәр җитәкчелеге белгечләр белән берлектә тагын бер кат бу юлларның торышын бәяләде. Аларны төзекләндерү өчен акча табылырмы? Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Но видно состояние дороги, я думаю, что даже не автомобилистам понятно, что по обочине уже ездим здесь. Дорога находится в неудовлетворительном состоянии. Промзонадагы юл инде күптәннән ремонт көтә. Ул чокыр-чокырдан гына тора. Шул сәбәпле бирдә авариялар еш була, техника ватыла. Дөрес узган ел автомобиль юллары предприятиесе эшне башлап та карады. Алар асфальтның өскөлешен салдырды. Тик акча шуннан башкага җитмәде. Хәзер ничек булса да эшне алга таба дәвам итәргә кирәк. Начинаем смотреть с худшего. Киңәшмәне иң начар юлдан башлыйбыз. Монда нәрсә эшләргә кирәк? Безгә бирелгән бюджет кысаларында ни эшләп була? Бүген белгечләр белән юлның торышын бәяләп, алга таба план билгеләү кирәк. Өстәмә керем була икән, бу бик әйбәт. Икенче тукталыш БСИ. Узган ел бу сәнәгать зонасында бер участок төзекләндерелде. Тик ул гына проблеманы хәл итми. Башкарма комитет җитәкчесе әйтүенчә, юлның торышы өчен шәһәр хакимияте җаваплы. Әмма алар иганәчләр ярдәменнән дә баш тартмый. Состояние дороги тяжелое. Юл бик начар хәлдә, ул әлегә бернинди таләпләргә дә җавап бирми, әмма без бу проблеманы хәл итәргә омтылачакбыз. Лесасыктагы начар юллар турында без инде бер генә сюжет күрсәтмәдек. Язын шәһәрдәшләр аның торышыннан зарланып безнең редакциягә күп тапкыр шалтыратты. Бу юлны төзекләндерү өчен 130 миллион сум тирәсе акча кирәк. Тик бу ахыргы сумма түгел. Только одна дорога, вот эта. Плюс еще есть 3 дороги, вот параллельная дорога сюда и наверх. Где-то около 200 миллионов получается, если так считать. Юлның кайчан салынганын белгечләр дә төгәл генә әйтә алмады. Тик аның капиталь төзекләндерелгәне юк. Юлны бозуга шәхси компанияләрнең зур машиналары да шактый өлеш кертә. Дорогу нужно сделать, и движение для грузовых, конечно, нужно будет ограничить. Потому что есть у нас дорога в объезд, которая тоже, конечно, находится в очень плачевном состоянии. Я думаю, что при вмешательстве возможно вопрос решить. Наил Махдиев төзекләндерү эшләре барган Сөембикә проспектында карады. Бирдә юлчылар технологияны үтәмәгән. Аларга кисәтү ясалды. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Тиздән шәһәрдә яңа насос станциясе барлыкка киләчәк. 2 җылы үткәргечне дә төзекләндерәчәкләр. Бу шәһәрдәшләргә җылылык бирүдә проблемалар булдырмаса һәм энергиягә киткән чыгымнарны янда калдырырга ярдәм итәчәк. Бүген җылылык шелтәре оешмасы җитәкчелеге журналистларга эш барышы турында сөйләде. Яңа насос станциясын агымдагы елның мартында төзи башладылар. Бу объект ПНС-9 дип атала. Ул Чаллы энергетикасы өчен мөһим булып санала. Бу ПНС безнең бүтән гидравлик яктан яхшы эшләячәк менә бу трассадан җылы сулар өчен, җылы сулар йөрү өчен. ЗЭП, ГЭС, Сидоровка һәм менә бу Замелекесия торган яңа төзелүче йортлар өчен гидролизский режим
яхшы булсын өчен менә шушы ПНС 9-нчы төзелә безнең. Яңа насос станциясы октябрьдә эшли башлар дип көтелә. Шул уңайдан Зәп бистәсендә урнашкан 30 еллык станция эшләүдән туктый. Димәк, яңа насос станциясының эше күп була. При учете 17-нче мәхәллә Мәләкәс аръягында яңа йортлар төзелү сәбәпле сәгатенә 5,5-5,6 тонна су куарга туры киләчәк. Станция 6300 тонна су кууга исәпләнгән. Тепловод 200 дип аталучы җылылык үткәргече системаларындагы турбаларга 25, хәтта 45 ел. Аларны алмаштырырга кирәк. Яңаларның радиусы зуррак булачак, бу исә турба аша үтүче су күләмен арттырырга ярдәм итә. демонтаж практически весь закончили уже. Иске турбаларны сүтеп бетердек, инде яңаларын монтажлау эше 35-40%ка башкарылды. Турбалар әйбәт, һава шартлары яхшы булса, җылылык сезонына эшләр тәмамланачак. КАМАЗ дирекциясе янында 320-нче җылылык үткәргече. Биредәге грунт сулары төзекләндерүчеләр өчен зур проблема. Хәзер исә аны хәл итү юлларын тапканнар. Без бу теплотрассаның нигезен үскәрәктән күтәрәбез. Без инде уйлыйбыз, элек безнең теплотрасса су эчендә ятса, хәзер менә бу күтәргәч инде сулар, грунт сулары булмаячак дип уйлыйбыз. Шәһәрдәге җылылык шелтәләрен төзекләндерү эшләре сентябрь аена кадәр тәмамланырга тиеш. Моның өчен 600 миллион сум акча бүленгән. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Шаллы ТВ, яңалыклар. Бакчачылар үз ширкәтләрен эләгә алмый, транспорт юк. Күп кенә мәхәлләләрдә әле һаманда агачларны кисеп, биналар төзү эшен дәвам итәләр. Яшьләр проблемаларын хәл итүче алдынгы хезмәткәрләргә шәһәр мэры премияләр бирергә кирәк. Бүген депутатлар шәһәр советының 40-нчы утырышында бу һәм башка мәсьәләләр хакында сөйләште. Сессия утырышында хәбәрчебез булып кайтты. Инде күптәннән журналистлар шәһәр советы утырышын икенче залдагы экраннардан күзәтә, әмма бүген депутат Татьяна Гурьева масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләрен дә утырышка кертергә кирәк дигән тәкъдим белән чыкты. На заседании Государственного совета Татарстана и Госдумы средства массовой информации также присутствуют. Я не понимаю, почему мы такие закрытые. Татьяна Гурьеваның тәкъдиме журналистлар күңеленә хуш килсә дә, 7 депутат кына риза дип тавыш бирде. Шуңа күрә утырышның калган өлешен экраннардан күзәтергә туры килде. Башкарма комитет аппараты җитәкчесе Флора Андреева утырышлар булай да ачык, теләгән һәркем дә интернеттан онлайн режимда карый ала дип җавап бирде. Утырышта шәһәр советына депутатлар сайлау көнен билгеләделәр. Бердәм сайлау көне 13 сентябрьдә президент белән бергә депутатлар өчен дә тавыш бирәчәкбез. Халык ышанычлылары каршында мәгариф һәм яшьләр эшләре идарәсе башлыгы чыгыш ясады. Рамил Халимов яшьләр сәясәт өлкәсендә эшләүчеләр өчен мэр премияларын булдыру өчен тавыш бирүләрен сорады. Премия по 10 тысяч рублей, исходя из численности работников учреждения программы молодежи 387 человек. Шәһәрдә тагын 11 җирле үзидарә советлары булачак. Депутатлар әлеге проект өчен бердәм тавыш бирде. Россия һәм Татарстан законнарына үзгәрешләр кертелү сәбәпле җир кишәрлекләрен файдалану, төзелеш урыннарын билгеләү һәм башка шундый сорауларны караганда халык тыңлаулары уздырылачак. Чираттагысы июль башында башкарма комитет бинасының 400-нче залында узачак. Предлагается назначить публичное слушание по проекту решения городского совета о внесении изменений в устав муниципального образования города Набережной Челны Республики Татарстан на 10 июля 2015 года. Время проведения публичных слушаний 14 часов. Башкарма комитет җитәкчесе үз чиратында депутатларны һәм шәһәр халкын дүшәмбе 22 июньдә узачак халык тыңлауларына чакырды. Биредә пассажир транспорты проблемалары каралачак. Санкт-Петербург институты тикшеренүләре дә тәкъдим ителәчәк. Шәһәрдә яшәүче һәркем дә үзенә ничек җайлы шул рәвештә теләкләрен, сорауларын җиткерә ала. Халык тыңлауларында башка кешеләрнең фикере белән танышу мөмкинлеге дә бар. Халык тыңлаулары башкарма комитет бинасының 400-нче залында 13 сәгать 30 минутта узачак. Утырыш азагында депутат Татьяна Гурьева халыктан кабул ителгән сораулар белән таныштырды. Шәһәрдәшләрне бакчага транспорт җитмәү, ишек алларында агачларны кисеп яки балалар мәйданчыклары исәбенә төрле төзелеш эшләре алып бару проблемалары борчый. Башкарма комитет җитәкчесе чыгыш вакытында проблемаларны гына санап китмәскә, вакыйгадан чыгу юлларын да эзләргә дигән тәкъдим белән чыкты. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. Мөселманнар өчен иң изге ай Рамазан айына керәбез. Бүген кояш байганнан соң төнге 10-да барлык чаллы мәчетләрендә таравих намазлары укылачак. Рамазан айында кылынган яхшылыклар кешегә арттырылып кайта һәм теләгән теләкләр чынга аша. Шәһәрдәшләр изге айга аяк басуны көтеп алалар. Рамазан ул ураза тотучылар өчен сынау айы да. Ул җәйнең иң эссе чорына туры килә. Әлеге чорны ничек җиңел кичерергә? Тулырак алдагы сюжетта. Менә бу безнең иң мөһим, иң кирәкле ризыкларыбыз финик белән йөзем җимеше. Без булар белән авызлашабыз.
Сония апа Рамазан айында мусульман үстәлемне шундый булырга тиешди. Кәримовлар фатирындагы кәстрүл чәйнекләр әйләндерелеп куела. Ризык сорап тормасыннар өчен шулай эшлибез ди хуҗабикә. Сония апага 74, тормыш иптәше Габдулхай абыга 76 яшь булуына карамасан, шәһәрдәшләребез изге айның бер көнендә калдырмыйча ураза тоталар. Катык әзерлибез анда, манный бутка әзерлибезме, или тан җиңелрәк бутка әзерлибезме. Менә шул буткалар белән без кыш кыдрәтләнеп, рәхәтләнеп, бакчаларга төшеп, сулар сибеп, рәхәтләнеп эшләп җирибез. Без ураза әле, без бүген ашамаган әле дип, бер җирдә утырмыйбыз да, ятмыйбыз да. Һаман 5 вакыт намазыбызны укыйбыз, Коръәнебезне укыйбыз, мәчеткә чыгабыз. Акшам намазына барабыз, кайтып, авыз ашыйбыз дагын, яңадан аннан ясту намазына барабыз. Ясту намазы шулай инде ул бер 15 минутка бара. Аннан соң инде шулай тәрвих намазы укый башлыйбыз. Быел Рамазан айы җәйнең иң эссе чорына туры килә. Көн озынлыгы 20 сәгатькә якын. 7нче шифаханә табибы белдерүенчә, ураза тоту кеше организмына зыян салмый, киресенчә аны ял иттерә, дәвалый. Шәһәргә Палестинадан килгән табиб үзе дә 7 яшеннән бирле ураза тота. Эшенең авыр булуына карамастан изге айны зарыгып көтеп ала ул. Ураза организмны ял иттерү өчен яхшы мөмкинлек. Ел буе җыелган начар матдәләрне артык авырлыкны чыгару усулы. Бавыр, ашказаны чистаралар. Йөрәк авырулары, шикәр диабеты белән авыручыларга ураза тотарга ярамый, аларга һәрвакыт дару эчәргә кирәк бит. Рамазан айы Коръән ингән, Мөхәммәд пигамбәр булып сайланган ай. Алдагы 30 көндә мөселманнар гайбәт сүздән, яманлыктан да тыела. Мин үзебезнең тамашачыларны, шушы шәһәрдәшләребезне, килгән кунакларны, мөселман кардәшләребезне Рамазан айы белән тәбрик итәм. Алла Субханаһу ва Тәгалә кардәшләрем, беребезнең дә тотмаска дигән бүгенге көндә авырулардан яки сәфәрдән булган кешеләрдән башка шартларыбыз инде каршы килми ураза тотырга. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәтендә булып, рәхмәтле бәндәләр булып, кушканнарын үтәп яшәргә насыйп итсә иде. Рамазан 16 июльдә тәмамлана. 17 июльдә республика мөселманнары ураза гаетен бәйрәм итәләр. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Һәм ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә кояш 2 сәгать 45 минутта чыга. Сәхәр ашау 24 сәгать 45 минутка тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20 сәгать 17 минутта. Тоткан уразаларыгызның савабына ирешергә язсын. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Безнең белән бергә булыгыз. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Исән-имин булыгыз. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19. Декоративный камень и жидкие обои, полиуретановая лепнина и 3D-панели, фальшбалки под дерево и декоративная штукатурка. Огромный ассортимент, доставка до объекта. Салон «Арт-декор», Орловский базар, 2-й этаж. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Никто не писал о нас, кроме вас. Заголовки, колонки, рубрики. О семьях, победах, мечтах и делах. О самой родной республике. Наша пресса, ТВ, радио, электронные и бумажные. Никто не напишет о нас, кроме нас. Для будущих нас важно. Татмедиа представляет конкурс средств массовой информации «Легендарные бренды Татмедиа». Примите участие в голосовании на сайте tatmedia.ru. Знайте легенды. Выбирайте бренды. В честь года парков и скверов телекомпания Челны ТВ и Радио Кунель приглашают взрослых и детей на большой праздник. 26 июня в 18 часов в Парке Победы торжественная церемония открытия «Скамейки влюбленных» от Челны ТВ. Для вас развлекательная программа с конкурсами и призами, а также праздничный концерт с участием музыкальных коллективов города и звезд татарской эстрады. Весь вечер на сцене ваши любимые телеведущие и диджеи Радио Кунель.